Вахитовлар гаиләсенең медицина өлкәсендәге гомуми эш тәҗрибәсе 300 елдан артып китә. Нәселләреннән 12 кеше үзләрен табиблык хезмәтенә багышлаган. Әлеге һөнәргә юл салучы бабалары Харис Вахитов. Бөек Ватан сугышыннан соңгы чорда ул бөтен илгә танылган хирург була. Аңа операциягә бөтен Советлар Союзыннан киләләр. Аның хатыны да медицина хезмәткәре, табиб-инфекционист вазифасын башкарган. Аларның дәвамчылары кызлары һәм оныклары Рәшидә Вахитова белән Әлфия Зөфәрова бүген Казан ратушасында тәбрикләнүчеләр арасында. Әти безнең врач иде. И они да инфекционист-врач. 3 поколения врачлар инфекционисты были. Наша вся большая семья собиралась. Кичләрен әби белән бабайда табын артына җыелгач, барысы да пациентлары турында сөйли торган иде. Шуңа күрә үзеннән-үзе кызыксыну уянды. Башка һөнәр сайлау турында уй да килмәде. Кешеләрнең гомерен саклап калу, аларга ярдәм итү мине эшкә канатландыра. Это действительно стоит ради этого жить. Ибраһимовларның да әби бабайлары, әти-әниләре, балалары, абый-апалары табиблар. Һәрберсе төрле белгечлекне сайлаган. Кемдер балаларны дәвалый, кем теш табибы, кем рентген тикшерүе үткәрә. Табиб булу өчен яшьлектән тырышырга кирәк шул. Ул күңелдә булыш кирәк, ул йөрәктә булыш кирәк. Безне апаларым, сеңелләрем, абыйларым бөтенесе табиблар. Мне очень приятно. Кешеләргә яхшылык эшләү күңелгә рәхәтлек бирә, бигрәк тә балаларны дәвалау. Аларны күзләренә карап, сүзсез дә аңларга өйрәндем инде. Которые не могут четко сказать, где болит. Абыйлы энеле Евгений һәм Вячеслав Савельевлар иң яшь табиблар нәселе башында торучылар. Хәзер балалары да шушы өлкәдә. Яман шиш белән көрәшәләр, хирург, аллерголог, хатын-кыз табибы булып эшлиләр. Һәрберсе әтиләре салган сукмактан тайпылмыйча атлый. Это почетно. Бу безнең нәселебез өчен горурлык һәм зур бәхет әлбәттә. Әлегә без яшь династия саналабыз, ләкин киләчәктә бу ышаныкларыбыз да дәвам итәр дип ышанам. Часть присутствует здесь. 27 лет мама проработала в центральной районной больнице. Әнием 27 ел буе район үзәк хастаханәсендә шәфкать туташы булып эшләде. Мин аның янына баргач, ак халат киеп бер каттан икенчесенә йөри идем. Хирург булырга хыялландым. Табиб булып китмәсәм дә, әлеге өлкә кешеләренә зур ихтирам белән карыйм. Аларның һәрберсенең үзләренә генә хас алымнары, дәвалау серләре, шушы белемнәрнең һәм эш тәҗрибәсенең буыннан буынга күчүен күрү безнең өчен зур дәрәҗә диләр. Инзилә Хөсәенова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.